ismim Alina Gifiyatulina була. Мен шушы салон кырсаты Матурайда. Эшлим безнең салон инде 2018 елдан бирле безнең районыбызга хезмәт күрсәтә. Хәзерге көндә безнең инде төрле направлениялар бар монда. Чәчләр кисәбез без, макияж, прическалар ясыйбыз, каш ясыйбыз, кирпекләр ясыйбыз, косметология белән шөгыльләнәбез. Хәзерге көндә безнең салонда 6 кыз безнең районга хезмәт күрсәтә. Инде ул кызлар бездә 3-4 елларын эшлиләр, Аллага шөкер. Без бик шатбыз безнең районда шушындай салон булганы өчен. Бик рәхмәтлебез безнең главабызга, Рәис Нургалишка шушындай эшмәкәрләргә возможность биргәннәре өчен, шушылай эшләтер өчен. Мен инде барчагызны да үзебезнең салонда көтеп калам. Ялкыннан яралган, нур булып таралган, нидән соң ни гүзәл хатын кыз. Аңласаң син аны, аңларсың